Нәдән без Габдулла Тукай турында ишетеп үсәбез, әсәрләрен һәм тормышын өйрәнәбез. Һәр кемнең үз Тукайы диләр. Һәр күңелдә шагыйрь үзенчә чагылыш таба. Сезнең Тукай нинди? Бу сорауга Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры җавап эзләде. Биредә 100 Тукай дигән перформанс узды. Тулырак киләсе сюжетта. Менә гомумән сезнең өчен кем ул Тукай? Кариев театры артистлары бүген шул хакта уйланды. Бөек шагыйребез шул кадәр күп кырлы шәхес булган, ул әле бүген дә ачылып бетмәгән. Аның иҗатына килсәк, әле барлык шигырьләре табылмаган диләр. Тормышы тагын бер серле сандык. Әйтик, кемдер бик тыйнак булган ди. Киресенчә, кешенең йөзенә карап турысын әйтеп биргән диючеләр бар. Мәгълүматлар күп, кайсы дөрес, кайсы ялган билгесез. Бер көнне шулай эшкә киләм һәм үзеннән-үзе менә хәзер каршыма Габдулла Тукай килеп чыкса, ничек булыр иде икән, ничек киенгән булыр иде икән ул, нинди шигырьләр языр иде ул, нинди юнәлештә языр иде. Ул менә шушы безнең хәзерге илдәге вазгыятькә аның нинди булыр иде икән, аның үзенең карашы, бу моның иҗатында чагылыр иде икән. Минем аңа шундый сорау бирәсем килде. Аңа да бу сорау аңа да түгел, бу сорау минем үземә нинди булыр иде икән Тукай менә хәзер безнең заманда, менә хәзерге Казаныбызда яшәсә. Перформансның аерым бер сценарийда булмаган артистларның һәрберсенә Тукай синең өчен кем ул дигән сорау бирелә һәм алар күңелендә йөрткән уйларын тасвирлап бирә. Режиссер шуларны берләштереп аерым бер җепкә тезгән. Артистларның берсе Габдулла Тукайга атап хат язса, икенчесен шагыйрь шигырь язарга илһамландырган. Кемдер аны метро станциясы дип белә, кемдер аны һәйкәл дип белә, кемдер аның иҗатын ярата, кемдер киресенчә нигә Тукай, нигә безгә Тукай дип тукыйлар дип әйтә. Минем өчен соңгы арада Тукай нәкъ менә шагыйрь буларак түгел, нәкъ кеше буларак кызыклы. Нигә без сине апрельдә генә искә төшерәбез дә, апрельгә яшәмәгән онытабыз. Бүген без Тукайга аеруча мохтаҗ, халык зарын, борчуын күреп, сизеп, кәгазьгә төшереп барган ул. Көн кадагындагы бер генә мәсьәлә дә очлы каләменнән читтә калмый. Һәр кемне үз артыннан ияртерлек шәхес тә ул. Хәзерге вакытта исән булса, беренчедән ул да бит безнең кебек кеше инде. Анализлап, нәтиҗә ясап булган вакыйгаларга, тирә-юньдәгеләргә, зур әйберләргә ул сугышмы, ниме, барыз бер үзенең бер акыллы әсәрләре белән язып чыгып, кешеләрнең, кем әйтмеште, акны карадан, караны актан аерырга әйтер иде, ул өйрәтер иде дип уйлыйм. Кариев театры репертуарында Тукай иҗатына һәм тормышына багышланган Зәйтүнәкәй, Печән базары спектакльләре, әйтәле күбәләк музыкаль мистериясе бар. Ел сайын апрель аенда нинди дә булса композиция күрсәтергә тырышалар. 100 Тукай проектын теләсә кайсы мәйданчыкта уйнарга була. Хәзер җәй көне безне еш кына китапханәләргә чакыралар, шагыйрьләргә багышланган көннәргә чакыралар һәм шунда да бу әйберне күрсәтеп була. Шулай, чөнки Тукайның тормышы ул бөтен нәрсә белән бәйле, берәр тема булса, Тукайны да анда кертеп була дип саныйм. Габдулла Тукай турында мин беләм һәм аның шигырьләрен укый беләм. Кайсы шигырьләрен укыганың бар? Шүрәле сонасы. Татар баласы Тукайны ишетеп, аның әкиятләрен укып үсә. Бу табигый һәм алай булмаса сәер дә кебек. Бөек шагыйребезне әзме күпме белгән, өйрәнгән өлкән яшьтәге кешеләрне дә әлеге проект уйланырга этәрде, күңелен кузгалтты. Күп сүз булмаса да, менә эштә сез әйткән сораулар бар, менә үземдә минем шулай ук туды. Ник Тукай? Искә төште 30 ничәнче елгы шигырь җыентыгы минем кулга эләкте Тукайның. Шул вакытта мин Тукайны үземә ачкан кебек булдым әзрәк. Мин татарча бик сөйләшмидер инде. Укытуымда, эшемдә гел урысча булгач, бик вала игътибар да бирмидер. Шул вакыттан бирле мин Тукайны эшеннән менә монда шикелле жарата башладым. Якты дөньядан инде күптән китсә дә, Габдулла Тукай һәр татарның йөрәгендә һәм милләтне уяту эшен дәвам итә.
Апрель айында гына булса да, бар халык Тукай рухы белән яши. Элвира Хөснетдинова, татарлар,